Райондың еш депутаттар ассоциациясы яшьтәр парламенты премияһына КВН финал уеннарын оештырды. Еңеүче командаға төп приз 30 000 һумлык акчалата бүләк тә командалар арасында кызыксындыруды арттырды. Нисә йылдар үз актуальлыгын югалтмаган, әле лә күптәрнең яраткан КВН уенын хәзер район, авыл биләмәләрендә лә күңелле сара итеп оештыралар. Быел да Баймак районының авыл биләмәләре уны төбәк ярыштары итеп үткәрде. Ә еңүче 6 команда район халык иҗады үзәгендә үткән финал ярыштарында очрашты. Улар Темәс-Нөктәру, Ишберде авылыннан Кайныштар һәм Еңгәйдәр, Бикештән Ну все приехали, Таулыкай авылыннан Айбулат һәм уның кызлары, Искесибай авылыннан Корпорация Билмән, Баймак Нөктәру командалары финал уендарының төп призы 30 000 премияга дәгъва итте. Буны матур итеп финал уеннары үтеп китте бит инде. Без бүген күрдек шундай матур яшьләрне, дәртле яшьләрне. Һәм үзебезнең дә ошо яшьләр һәм команда дәртле булуыбызны күреп тагыла куандык. Бик матур финал команда КВН үткәргән яшьләр комитетына без зур рәхмәт белдерәбез. Ошондай КВНдар ел һайын үтеп торуын теләйбез. Яшьләребез дәртле булган, сәмле булган, актив булгандар. Тамашасыны күңелләндерү еңел түгел. Буның өчен һәр уенчыга актер осталыгы гына йетмәй, мимика, интонация менән эш итү һәм әлбиттә һүз байлыгы ла мөһим. Был җәһәттән Искесибай авылының Корпорация Билмән командаһы тамашасыны уен башынан ук үзенә ялеп итте һәм ошо көсөргәнеште уның адагына тиклем тотты. Очрашу һөҗүмтәһе буенча тап Искесибай авылы командаһы финалдың еңүчесе дип танылды. Бөтә командалар көчле булдылар. Һәм шул командалар арасында еңүе үзе бер бәхет. Һәм без был 30 000 алып, тиздән Өфөгә барабыз һәм унда ла еңәбез дип ышанабыз. КВН уенын яшьтәр уены дип алһак та, шуклыктары, яшьлек дәрте ташып торган агай-апайдар да йитерлек булды командалардан. Йөр һүзлелек, шаянлык, откырлык буенча был ярышта әлбиттә тормыш тәҗрибәһе булган өлкәннәр, яшьтәр менән берлектә тамашачыларга шәп кәеф бүләк итте. Раушания Рахимова, Хайдар Көмешбаев, Дамир Байегетов, Яңалыктар, Баймак районы.